Март айының güzelligine тағын да ямистеп, 30 ел элек яқты дөньяга минем яраткан уртанчы улым, сөекле энем, кадерле абыем Илнар Рәис улы Якупов дөньяга аваз салды. Бүгенге күркәм гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны без, әнисе Гүзәлия Сабировна, абысы Ринат Сабирович, Самарада яшәүче абысы Раил Рәисович, җиңгәсе Римма Рәисовна, племянницалары Элиночка, Лианочка, энесе Ленар Ринатович котлап, җылы теләкләребезне җиткерергә ашыгабыз. Беренче улымнан соң көтеп алынган, өзелеп яраткан балам Илнар тугач, яшәү ямем тагы да артты. Хак Тәгалә хатын-кызны бәхетле итеп балалар бүләк итә дип бушка әйтмиләр. Минем бәхетем Худайга шөкер 3 тапкыр артып үсте. Бүген сөекле улларыма карыйм да шатланам. Яшәвем бушка узмаган икән дип. Илнарым бик тиз ара үсеп җитеп, мәктәпне, аннары уку йортын уңышлы килеш тәмамлап, илебез алдында булган хәрби бурычын армия сафларында үтәп кайтты. Үз юлында кызымдай кадерле булган киленем Алина Ришат кызын очратып матур гаиләсендә керде. Гаиләсендә дә ул чын ир-ат, чын башлык булып яши ала. Уллары Алмазикны яратып тәрбияләп үстерәләр. Бүгенге көндә бездән ераграк Ульяновск шәһәрендә яшәсәләр дә, барыбер вакытлары чыккан сайын кайтырга тырышалар. 7 ел буена җаныбызны тынычлатып, бик матур, үрнәк гаилә булып торалар. Балам минем 8 март бүләгем итеп дөньяга туды. Бер нинди шәшкәләр дә андый бүләкне алмаштыра алмый. Март айында тугангамы, ул безнең елмаюшан, йомшак, аеруча кешелекле, михрбанлы булды. Аның шалтыратып хәлләремне белмәгән көне юк. Үзе эшкә китеп барганда хәлемне сорый. Абылары Раил белән дә, энесе Ленар белән дә бик нык элемтәдә тора. Ул безнең бик гадел, аңлатучан, аңлаучан, гаиләсендә бик тугрылыклы ир һәм әти. Ул Алмаз белән дә бик горурлана, аны үз үрнәгендә тәрбияләргә тырыша. Эшчән, бер кайчан бер битебезгә кызыллык китермәде балам. Шуңа да мин Аллага рәхмәт укып шөкер кылам. Балам, йөрәгем парәсе, күз алмам минем. Син инде 30 яшьлек юбилейлы туган көнеңне каршылыйсың. Әкрен генә яшьлек җилбәзәклеге китеп, бу вакыт шактый зирәклек һәм акыл туплана. Бүгенге юбилееңдә сиңа улым берне генә телим. Сау-сәламәт булып, начар юлдан китмичә, начар кешеләргә юлыкмыйча, алда да гаиләңнең терәге булып, әниеңнең улы шатлыгы, абый-энеңнең горурлыгы булып яшәргә язсын. Гаиләгезнең күген бер кайчан кара кайгы булыты капламасын. Бер-берегезне яратып, балаларыгызның бәхетенә куанып яшәгез. Без сезне һәр вакыт туган өйдә кылач җәеп каршы алырга, кунак итәргә сагынып көтеп торабыз. Бик яратабыз сине, улым, һәм җир шарында иң изге теләкләрдә калабыз. Улым җитте 30 яшькә, сыкланып бары карыйм. Менә дигән ир-ат та булды, шак-шак кына ышанмыйм. Каярада вакыт узган, бала чагың үтелгән, күпме инде улым синең йөрер юллар үтелгән. Гаиләңнең чын хуҗасы син, үрнәк әти дә әле. Михрбанлы баламның ул бик матур гомер мәле. Яраткан хатының белән парлы канат булыгыз. Бар кешегә көнләшерлек сөенешеп торыгыз. Һәр вакытта сезгә диеп табын кырган, өй ачык, юллыйбыз туган көнеңдә теләкләрбез зур капшык. Кадерле Илнар Рәисович, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Хатлар язып сиңа салам, саумы балам, саумы балам, саумы балам. Хатларың килә бик сирәк, синең хатың миңа бүләк, тик аралар ерак, ерак, ерак. Араларны якын әйтеп, балакаем җитсен кайтып, балам, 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 балакаем. Син бит минем кояш нурым, исән йөрер газиз улым, балам, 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 балам.
Hatlar yazıp sina salam. Sağmı balam, sağmı balam, sağmı balam. Patların kilebik sirek, senin hatın mina bulak. İk oralar yırak, yırak, yırak. Oralarını yakın aytıp, balakayın ritsin kaytıp. Balam, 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 balakayın. Sen bitmeyen kıyaş nurun, isen yürü aziz ulun. Balam, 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 balakayın. Utta yanma, suda bakma, duaların bilen otla.